Эфирда спорт белән бәйле булган тапшыру. Әлбәттә, инде бу Уймак тапшыруы. Сәламнәр. Аның алып баручысы мин Фириза. Ә менә бүгенге Уймак тапшыруының катнашучылары 60-нчы һәм дә 179-нчы мәктәптән булачак. Сез алар белән инде якыннанрак таныш. Сәламнәр. Сәлам. Бүгенге димәк тапшыруыбызда нинди командалар катнашачак? Биючиләр. Һәм Татар, малайлар. Аха, Татар малайлар, Татар егетләр командасы катнашачак. Егетләр, кызлар, телисезме? Мин сезгә хәзер бер тылсым күрсәтәм. Хәзер мин кулым белән менә шулай бер ишарә күрсәткәннән соң без сезнең белән беренче турда пәйда булачакбыз. Тизрәк бу тылсымны күрәсегез киләме? Күрәсегез килә. Ә сезнең күрәсегез киләме? Аха, ишеттем, сезнең дә күрәсегез килә, алайса әйдәгез, көттереп тормыйм. 1, 2, 3. Егетләр, кызлар, беренче турны башларга әзермесез? Әзер диләр. Әйдәгез, үзегезнең командагыздан кеше сайлап алыгыз. Кем катнашачак икән? Безнең диварга менүче кеше. Сөйләшеп алыгыз. Кемне сайладыгыз? Ничек сине? Чөнки мин иң көчле һәм мин бер нәрсә дә күрәкмим. Шуңа сине сайладылар инде. Ә сез командадан кемне сайладыгыз? Рафилне нигә сине? Чөнки мин көчле, мин бер нәрсәдән куркмыйм. Син дә безнең көндәш командадагы Динә кебек инде, әйме? Карагыз әле, кызы кайсысы җиңәр икән? Димәк, ә кайсыгыз беренче булып башлый? Кем беренче башлый? Белмисезме? Әйдәгез, алса тиз генә салам башларыша сезне сайлап алыйм әле. Әке, бәке, кыек, сәке, майлы, бутка, эремчек, син алыптыр энемчек. Димәк, безнең беренче булып Динә башлаячак. Әйдәгез, уеныбызны башлыйбыз. Ләкин уеныбызны башлаганчы, әйдәгез уенның кагыйдәләре белән дә танышып китик. Игътибар экранга. Димәк, беренче тур. Әлеге турда катнашучының максаты үрмәк кеше сыман дивардан менеп ШАЯНТВ капчыгында урнашкан 5 төсле шарны алып төшәргә тиеш була. Яңадан кабатлыйм, ул 5 төсле шарны алып төшәргә тиеш була. Әлбәттә, катнашучы әлеге шарларның барысын да бергә җыеп, бер генә тапкырда алып төшәргә тиеш түгел. Аның максаты берне ала, төшә, берне ала, төшә, шулай итеп 5 тапкыр кабатланганчы. Һәм әлбәттә, инде соңыннан без ике команданың вакытын чагыштырачакбыз да, кемнең вакыты әзрәк була, шул команданы җиңгән дип табачакбыз. 1, 2, 3 киттек әйдә. Ә без инде шул ук вакытта уңышлар теләп торабыз. Әйдәгез, бирегә якынгарак килегез. Менә ул безнең бер шарны алып та төшеп җитте. Безнең хәзер вакытта 46 секунд булды. Динә, без бик афәрин, бик яхшы менеп төшә. Беләсезме, уенның шундый кагыйдәләренә гәрдә сез яхшылап тыңлаган булсагыз, безнең Динәбез нәрсә алып төшәргә тиеш? Шарлар. Әйе, ә ул нәрсәләр алып төшкән анда? Шарлар түгел, шарлар түгел. Бәлки маңа ярдәм итәрсез, әйтегез аңа тизрәк. Динә шарларны алып төш. Шарлар кирәк иде шул безгә, ә син безнең башка. Тизрәк әйдә, вакытың бара бит. Менә нәкъ шулай, әгәр дә уенның кагыйдәләрен тыңламасаң, инде ялгышырга да мөмкинсең. Безгә әлбәттә уенның кагыйдәләре буенча шарлар алып төшәргә кирәк иде. Аха, сагырак, әкренрәк. Безнең 2 шар булды. Ох, 3 булды. Карагыз әле безнең Динәгә ничек шунда әйтерсең үрмәк кеше кебек, шулаймы дивардан ничек матур итеп кенә сикереп төшә, ничек матур итеп кенә менә. Ун тапкыр менәргә. 10 тапкыр әйе, ләкин инде уенның кагыйдәләрен яхшылап тыңларга кирәк иде.
Шулай бит. Нишләп сез аңа ярдәм итмәдегез сразу? Үзебездәген аңламадык әле. Үзегез дә аңлап бетермәгәнсез әйе. Һәм вакытны туктатам дине. Синең вакытың 2 минутта 33 секунд. 1-5-не әфәрин. Мин әз генә кагыйдәләр аңламадым һәм тупларны сразу итеп аска алып төшмәдем. Рафилебез безнең әзерләнеп басты. Шулай бит. Син әзерме? Әйе. Курыкмыйсыңмы? Юк. Ярый, сиңа сиңа уңышлар тыңлыйбыз. 3. Туктап тор, димичә генә тор. 2. 1. Киттек әйдә. Рафилгә уңышлар телибез. Әйдәгез егетләр. Рафил аңа уңышлар телеп җан атып торыйк. Рафил, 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 Рафил. Элеп куярга кирәк әйе. Эл кирә аны, урынына эл. Өскәрәк булырга тиеш иде диләр безнең кызлар. Әйдәгез без аңа шуның өчен 5 секунд вакыт өстәрбез, ярыймы? Эстә булган өчен. Рафил безнең капчыгыбызны өскәрәк элергә кирәк. Син әз генә безнең капчыкны тартып төшергәнсең. Рафил безнең капчыкны әз генә өскәрәк кирелеп куй, чөнки син безнең әз генә тартып төшердең капчыгыбызны. Ал безнең дөрес итеп алганмы әйберләрне? Шарларны алганмы? Әйе. Шарлар. Әфәрин алайса. Рафил, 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 Рафил. Вакытны туктаттым. Әфәрин, Рафил. Ничек булды? Evet. Син безнең капчыкны кидереп төшердең. Әллә син шулай махсус эшләдеңме, әллә инде ялгыштан гынамы? Юк, ул минем кулга ябышса, мен ниттем. Ул үзең белән ияреп төштермәкче идең инде, шулай бит. Безнең вакытыбыз 2 минутта 18 секунд була. Шуңа күрә инде әлеге турда безнең кайсы команда җиңгән? Татар малайлар. Миңа ошады, чөнки анда төшкәч, сикереп төшкәч, сине тутып алалар. Икенче турда сез җиңәсезме? Җиңәсез. Әйдәгез тикшерик әле, алар икенче турда җиңәр микән? Әйдәгез икенче турны киттек. Менә шулай иттереп 1-0 исәбе белән икенче турга килеп тә җиттек. Без хәзер сезнең белән тупларны кәрҗингә салачакбыз. Үзегезнең командадан бер кешене сайлап алыгыз, сөйләшегез. Кемне сайладыгыз? Мустафаны. Мустафаны. Нигә Мустафаны? Чөнки мин яхшы сикерәм. Яхшы сикерәсез шуңа инде. Аңлашат, сездән кем? Камил. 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 Әни эшләп Камил. Чөнки ул җитез. Кичкенә. Кечкенә һәм тизрәк салыр дип уйлыйсың, аңлашылды. Икенче тур. Икенче турдагы катнашучының максаты 2 минут эчендә тизрәк, күбрәк иттереп кәрҗингә тупларны салырга. Аларга барысы 6 туп бирелә, ләкин алар бер тупны 5 тапкыр кертәләр, 6 тапкыр. Анысын инде алар үзләре карыйлар. Без аларга бары тик җайлы булсын, уңайлы булсын өчен генә 6 туп бирдек. Димәк, әлеге турда 2 минут, 6 туп һәм инде күбрәк иттереп кәрҗингә тупны салу максаты куелган. Мустафа, хәзер уенның кагыйдәләре аңлашылдымы инде? Әйе. Димәк, син әзер. Әйе. Әзер булсаң, озакка сузмыйбыз. Мин командалар янына киләмен. 3 2 3 2 1 киттек әйдә. Мустафа, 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 Мустафа. Ничә тапкыр кертте? Бер тапкыр. Санап барырга онытмагыз. 2 тапкыр. Мустафа, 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 Мустафа. 3 3 булды, карагызлар, алдашмакчы булалар. 4 тапкыр. 4 5
Ох, безнең тулыбыз Мустафаның өшеп чыгып китә. Кәрҗиннән дә ерак кара. Менә бит әйтеп кенә бетердем. 6 булды. Ә инде безнең 1 минут вакытыбыз узып та китте. 1 минутта 12 секунд дигәрәк булсак, 7 тапкыр керде. Аха. Исегезгә төшереп китәм. Безнең барысы әлеге уен 2 минут эчендә уйнала торган. Һәм менә инде Мустафа 1 минутта 30 секунд эчендә 10 тапкыр кертте. Аның тагын, аха, 11. Кызып китте ахырсы Мустафа. 12. 13. 13. 14. Булмады әле 15, карагыз әле. Шаярталар. Булмады, кирдеме? Булмады, юк. Кирмәгән бит ул. Аха. Сетканы типкән, карагыз әле, татар малайлары алдашмакчы булалар. Һәм вакытны туктатам. Минем туплар бик өскә китләр. Чөнки мин бик каты аларны аттым. Димәк, безнең алдагы команда 2 минут эчендә 13 тапкыр кертте. Сезгә ничә тапкыр кертергә кирәк? 20. 20 тапкыр. 3 2 1 әйдә киттек. Кызлар, сез санап барыгыз, ярыймы? Siz de sanap barasızmı? 3 тапкыр. 3 тапкыр булды. Аха, афәриннәр. Ничә булды? 4 булды, әйе. Аха, әу? 4 тапкыр. Аныңмы? Әйе, аның 4 тапкыр керде әлеге вакытта. 5. Менә Камилгә карап торам, әйтерсең ул бии рәхәтләнеп, әле инде биючиләр командасы булганга белмим, ләкин кәрҗингә кертергә тырышмый дигән идем, ялгышканмын икән. Инде ул хәзер бер атлы тупларын кертә дә башлады. 8. 9. Безнең тупларыбыз шашлай рәхәтләнеп. 10. 10 гына булды. 11. 8 секунд kaldı. 4 секунд. Һәм вакытны туктаттым. Туктаттым дигәндә Фәрин инде ул безнең кертеп өлгергән инде, шуңа күрә инде аның әлеге тубын санаячакбыз. Ничә тапкыр кертте? 12. 12 тапкыр. Көндәш командалар 12 тапкыр керткән. Сез ничә тапкыр керттегез? 13. 13 тапкыр. Миңа бер туп калды җиңү өчен. Ләкин мин җиңмәдем. Киттек, әйдәгез, алга. Менә шулай 3нче турга 2-0 исәбе белән килеп тә җиттек. Димәк, безне алдагы турда башлаган татар егетләр командасы, бу юлы инде башлаячак биючиләр командасы. Сезнең командадан кем катнашмый калды? Мәликә катнашмый калды. Мәликә, уенның кагыйдәләрен тыңларга әзерме? Әйе. Көндәш команда, Альберт, син дә әзерме? Әйе. Әлеге тур йөзәргә яратучы кешеләр өчен булыр. Ләкин әлбәттә инде безнең кайсыда булса катнашучыбыз йөзәргә курка икән, әгәр дә йөзә белми икән, бер дә куркыныч түгел, чөнки безнең бассейныбыз коры. Безнең әлеге бассейныбыз губкалар, поролоннар белән тулган. Катнашучыбызның максаты әлеге төсле губкалар белән тулган бассейннан 4 кара төстәгесен эзләп табарга. Аларны эзләп табалар, безнең яр кырыена бер-бер артлы алып чыгып 4-сен дә тезеп куялар. Аннары инде параллоннарны әйләндереп, алар арасында яшерелгән пазлларны тартып чыгаралар һәм инде әлеге 4 пазлны бөтенсен бергә җыялар һәм җитте дип әйтәләр. Шуннан соң мин вакытны туктатам. Аха, уенның кагыйдәләре аңлашылдымы? 3 2 1 киттек, әйдә шум.
безнең берәү, икәү, өчәү, дүртәү. Тизрәк аларны сиңа тизәргә кирәк. Һәм инде мин вакытны туктаттым. Безнең вакытыбыз ничә вакытыбыз? Вакытыбыз безнең 4 минутта 5 секунд. Мәликә бир 5-не. Афәрин. Альберт, син әзерме? Әзер булсаң, вакытны озакка сузмыйм. Ягъни инде син ничек йөрисең, шуны хәтлери аласың, ләкин менә хәзер башлыйбыз дигән вакытны сузмыйм. 3-2-1 киттек, әйдә сикер. Безнең 4-тә булды, ләкин артка төшеп китте. Хәзер сиңа тиз генә пазлларны җыярга кирәк, бер сурәтлек иттереп. Алар безнең барысы 4-тә, сиңа төшерәмен. Кая берсесе? Тизрәк, тизрәк. Афәрин, тагын берсе калган. Аха, менә ул безнең качып калганы. Булды. Вакытны туктаттым. Безнең вакытыбыз 6 минутта 8 секунд. Ә сезнеке ничә иде? 4 минут. Ничәдер секунд. Бу мөһим түгел инде, чөнки инде күренеп тора, сез инде безнең татар егетләрен күпкәрәк җиңгәнсез. Татар малайларын күпкәрәк откансыз дигән сүз. Димәк, кайсы команда җиңгән? Биючиләр! Миңа шада 3-нче тур, чөнки миңа табырга килә губкалар. 3-нче тур миңа ошады, чөнки без җиңдек. Күргәнсездер инде, без 4-нче турга килеп җиттек һәм дә инде утырдык. Булар уенның башында утыралар дип әйтмәгез, без алдагы турлардан әз генә арыдык, шулай бит? Бик арыганнар, ләкин инде менә безнең татар малайлар командасын инде без киендереп тә куйдык. Киендегезме? Әлеге турда безнең командалап ярышы. Нәкъ шулай, безнең әлеге турда 3 катнашучы да бергә катнашалар. Бер-берсенә әлеге турда ярдәм итәләр, булышалар һәм башкалар. Аларга нәрсә эшләргә кирәк булачак? Катнашучыларга бик кызык мәйдан бирелә. Әлеге мәйданда безнең баулар, агачлар һәм башкалар. Менә күрәсезме? Алар менә шундый әйләнә ясыйлар һәм яңадан кире әйләнеп кайтырга тиеш булачаклар. Иң әз вакытта килгән команда әлбәттә инде җиңүче дип табылачак. 3-2-1 киттек, әйдәгез. Булды, 1-5-не. Безнең инде командабыз сезон мüşәрәхәтләнеп җырлый да, бии дә. Рәхәт нәрсә генә эшләмәделәр алар. Әйдә тизрәк ышкындыр. Вакытны туктатырга әзерләндем дигән идем һәм туктаттым. Сезнең вакытыгыз 11 минутта 17 секунд. Афәрин, сез әзерме? Кагыйдәләрне беләсезме? Аңлаган булсагыз, вакытны сызмыйм, 3-2-1 киттек.
Ничек сез аларга көч бирәсез? Чөнки без аларны җиңдек, хәзер аларга бирәбез җиңәргә. Җиңәргә бирәсез. Бутыш тизрәк. Хоп, вакытны туктаттым. Сезнең вакытыгыз 7 минутта 55 секунд. Әфәрин котлыйм. Димәк, бүгенге уймак тапшыруның җиңүчеләрен билгеләйбез. Алар башта җиңелделәр. Ягъни бүген уймак тапшыруында кем җиңде? Татар малайлар. Һәм Биючиләр. Нәкъ шулай бүгенге тапшыруыбызның исәбе 2-гә 2. Без сезнең белән киләсе 3нче турда димәк күрешәчәкбез. Сезнең белән дусларыбыз киләсе атнага кадәр дип сау булашабыз. Сау булыгыз! Без тиз генә бу турны җиттек һәм без җиңдек. Бер җирдә мин буталдым һәм Динә миңа ярдәм итте. Мин бик куркам бийеклектән. Ondan миңа ярдәм итте Динә. Без бер команда булып бер-беребезгә ярдәм иттек. Без анда җиңмәдек, чөнки Альберт әз генә нитте. Әзрәк кенә кыңгырау булды, чөнки бик өстә булды. Без әле 3нче турда көрәшербез. Без әле 3нче турга да киләчәкбез.